Тукай шагыйрь буларак гаять тиз формалаша. 6-7 ел эчендә татар халкының иң яраткан, иң популяр милли шагыйренә әйләнеп китә. Сәбәбе нәрсәдә? Бу яктан караганда, Уральскийга эләгү аның бәхете. Киңрәк дөнья. Татар арасында түгел, казак, рус арасында, типография эшчеләре, мәдрәсә янында рус классы, әшчары дәүре нинди? 1895 елның кышыннан Тукай Уральскийга күчеп килгән ел. 1907 елның көзенә кадәр булган ара, 1907 елның көзендә ул Казанга күчә. Үзе искиткеч тавыллы чор. Тукай 1905 ел революциясен шунда каршылый. Аның иң дәртле, иң ашкынулы җигет чагы нәкъ шул чорга туры килә. Уральскийда татар телендә фикер, Әл-Гаср-әл-Җадид, Уклар кебек газет, журналлар чыга башлый. Татар шагыйре өчен моннан да зуррак шатлык булуы мөмкинме? Моңа хәтле тулып килгән уйларыңны шигырьгә сал, халык белән сөйләш. Күзе җете, колагы илдәге вакыйгаларга искиткеч сак шагыйрь башта ук социаль темаларга керешә. Мәгърифәт, азатлык, уйлану, яну киюләрен ул лирикага йөклей. Усал социаль политик мәсьәләләрне күбрәк сатира җилкәсенә сала. Буларның икесенә дә сыймаган проблемаларны публицистика аркасында бурап, гарәп, фарсы телендә ачык шигырьләргә кинәт сикерешләсен. Мин кайвакыт үземә Тукай шигырьләренең яшәүчәнлеге нидә дигән сорау куеп карыйм. Шагыйрьне үз халтыр тигез күреп, янәшә куеп сөйләшергә яраткан шагыйрь. Шагыйрьнең үз шигырьләрендә башка халыкларның уртак тойгыларын да әйтә алуы, шигырьләрен гомум кешелек сыйфатлары белән байыта алуы һәм шигырьне кешелек ирешкән биеклеккә күтәрә алуы бу инде аның зур бәхете. Тукай барысында өйрәнә. Шагыйрьнең өйрәнүләрендә алдан төзеп куйган программалар юк. Ләкин татар әдәбияты, көнчыгыш һәм рус әдәбияты белән ул ныклап Уральскийда таныша. 13-нче йөз гүзәлләре Юсуф Зөләйхалар аның мәдрәсәдәге бүлмәсенә һәр хәлдә бүтәннәрдән алданрак үзләре килеп кергәннәрдер. Үз җегет Таһир Зөһрәләр дә аның татар халкында сәгъди калдырган фикерләренә чыгып ишетәбез. Тукайның өйрәнүен бары танышу өчен, тик белү өчен генә өйрәнү дип әйтеп булмый. Аның бигрәк тә Пушкинга, Лермонтовка мөнәсәбәтләре Сәгыйть Рәмиев белән үзара ярыша, берсе Лермонтовның пәйгамбәрен, икенчесе Пушкинның пәйгамбәрен тәрҗемә итә. Көчләрен сынашалар, каләмнәрен чарлыйлар. Кем остарак эшләр? Бу инде тыштан соклану гына да, вакытлы мавыгу гына да түгел. Бу Пушкин һәм Лермонтов әсәрләрендә тәҗрибә ясый, поэзияның бөеклегенә омтылу. Вак шагыйрьләр гадәттә олырак шагыйрьләргә механик рәвештә иярә. Аңа охшарга тырыша. Аннан нәрсә дә булса алып, үзенчә талантлы шагыйрь барын да үз җанаша уздыра. Үзенә, үз ихтыярына буйсындыра, үз талантына җигә. Шуңа таләпне куймаса, сәнгатькә үзеннән берни дә өстәмәсә, ул кемгә кирәк? Тукай берәүне дә кабатламаган, үзе булып, Тукай булып калган. Аны без үз милли җирлегендә туган милли шагыйрь дип. Ул үз җиренең, үз халкының язмышын уртаклаша. Тукайның 7 еллык иҗат гомере батырлыктан тора. Иҗатта батырлык. Нәрсә ул иҗатта батырлык? Кайбер язучылар озын гомер итәләр һәм авырлыкларны еллар хисабына гизләп беләләр шикелле. Язучының батырлыгы ул хакыйкатьне курыкмый әйтү. Тукайның дошманнары күп булуның хикмәте дә шунда бит. Сәнгать дөньясына бер каләм иясенең дә кулы тимәгән Салтыков шигырь әсәрләрендәге кебек көчле сатирик образлар алып кергән Тукай, әгәр яңа кисеп баш поэмасыннан башка берни язмаса да, үз эшен эшләгән булыр иде. Яңа кисеп баш үзе бары тик 390 елдан гына гыйбарәт. Поэмада реаль тормыш белән фантастика бергә аралаша. Кисеп баш утырган трамвай Кабанга хәтле юлны 7 көн, 7 төн үтә. Карахмәт күлнең төбенә 10 тәүлек тулганда гына төшеп җитә. Кабан күле бу поэмадан соң бигрәк тә серле булып калды. Кып-кызыл алтын шәһәр,
Җискарьяләре булган Кабан күленең төбен һаман күрәсе килеп яши. 1908 елда бу әсәр 4000 тираж белән аерым китап булып, 2 тапкыр басылып чыга. Һәм берничә ай эчендә таралып та бетә. Аннан бирле күп вакыт үтте. Татар поэзиясенә яңа талантлар килде. Һәм иксез-чиксез санда төрле темаларга, төрле характерда озын-озын поэмалар язылды. Ләкин яхшылары аз. Яхшы дигәннәрендә яңа кисеп баш белән янәшә куеп булмый. Тукай нечкә лирик. Татар хатын-кызларының авыр язмышына кагылган урында ул әрнүле, сагышлы. Каяндыр халыкның үз җыры агыла кебек. Сөялгәнсең чатта баганага, яфрак төсле сары йөзләрен. Тукайның изләнү өйрәнүләренең чыгышы халык рухына барып тоташа. Бу рух иске халык җырларында, телендә. Аның шигырьләренең бер хасияте шунда. Алар халык җырларының дәвамы булып яңгырыйлар. Рухлары бер, бурылышлары бер. Тәфтиләүгә җырлана торган өзелгән өмидне генә алып карагыз. И мукаддәс моңлы сазым, уйнадың син ник бик аз. Син сынасың, мин сүнәмен, аерылабыз ахрысы. Шагыйрьнең үз кичерише татар халкының авыр язмышын искә төшерә. Бу җырны җырлаганда бөтен бер тарих күз алдыннан уза. Ник шулай? Кайчакта аңлатып та булмый. Бар күңелләрдән җылы, йомшак синең каберең ташы. Шунда тамсын күз яшемнең иң ачы һәм татлысы. Кабер ташы җылы, йомшак. Мин моңа ышанам. Болай дип әйткәнгә кадәр Тукай Шәрифә карчык өеннән башлап Казандагы Кләшкин шифаханәсенә чаклы күп тапкырлар кайнар яшен түккән. Бәлки тәрҗемәчеләрне газаплаган нәрсә дә шушындадыр. Алар тәрҗемәгә керешкәнче шушы җырларны берничә кат тыңласалар, бәлки хикмәтенә, сиренә азмы-күпме төшенерләр иде. Тукай тышкы күренешләрдә генә түгел, эчтә, юл араларында, тирәндә ята. Тукай нечкә лирик. Мәхәббәттә ул оялчан, үкенечле. Күңеле аның бер көн эчендә 1000 төрле хәлгә керә. Ул тормыш белән туктаусыз бәхәс алып бара. Ышана, шөбһәләнә, хөкем итә. Керләнә өстенә рух, һич хозур вижданга юк. Ни сәбәптән җир йөзендә тәнгә мунча, җанга юк. Татар халкы үзенең изге хисләренә кемнәрдер рәнҗетеп кагылган вакытта үз уйларын Тукайдан әйттергән. Китмибез. Татарларны Төркиягә күчәргән дәүшләргә икеләнүсез нисез китмибез ди. Россия туфрагы безнең уртак туфрак. Шагыйрь халык исеменнән үз җиренең үткәне белән, киләчәге белән сөйләшә. Ирекне Россиянең үзендә эзли, үзендә көтә. Татар яшьләрендәге менә бу романтик юллар шул турда түгелмени? Шаулап аккан су булыр, тау башлары, тау астлары. Күк булып күкрәр һавада хөр яшәү даулашлары. Ялтырар изге көрәшнең хәнҗәре, алмазлары. Сез аның гомеренең соңгы берничә елында язганнарына күз төшерсәгез, күрерсез. Шагыйрьнең иҗат активлыгы көчәя. Сан ягыннан бигрәк шигырьнең активлыгы, хисләрнең муллыгы, политик үткенлеге эчке драма хисабына көчәя. Душманнар, ваксынмыйм, монафикка, кыйтга, Хәзрәти Пушкин ва Лермонтов, Дахига кебек маякларны да ул шул караңгы елларда тезде. Романовларның 300 еллыгы улуг юбилей мөнәсәбәтенә күрсәтмәгән. Бу шигырьнең исеме үк күп нәрсә турында сөйли. Юбилей уңае белән халыкның өметләрен, күптән күз текәп көткәннәрен зур итеп куя. Татар халкының да уртак ватанда хукукка хаккы барлыгын ачык әйтә. Бераз әйләнеп, шигырьләр ясап әйтә. Бу бары шигъри дипломатия генә.
Bizde moны yumshaq jayib qotiga o'tirtu deylar. Шул кыйын шартларда үзеннән таләп ителгәннең ул барысын да эшләгән. Бу шигырьне тәрҗемә иткәндә, шушы көнгәчә уртасыннан үзеп алып кына тәрҗемә иттеләр. Катлаулы шигырь, катлаулы шигырь тудырган. Укучыга Тукайны Тукайча җиткерергә кирәк. Моннан шагыйрьнең яртысын күрсәтеп, яртысын укучыдан яшереп калдырырга теләү шикеллерәк нәрсә килеп чыга. Тукай каршында шагыйрь исеме бу җитмәс югары урында тора. Үзенең позициясен атлаган сайын үзгәртеп, теге яки бу якка сугылып йөрүчеләрнең берсен дә ул яратмый. Фәйзе бакый, таҗы шагыйрь мәңгегә булмас сиңа. Ваксынып син төшсәң алтын шылтырау астына. Татар дөньясына, хәтта көнчыгыш халыклар арасына исеме таралган Тукай әле һаман раз бу шагыйрьлек белән мин чынлап ук авырыйм бугай ди. Бүтән борчылганы халыкка хезмәттә тугры булып калу. Бер шытырдауны ишетсәм авызыма җаным килә. Шикләнәм, шелтә кылырга алга вижданым килә. Безнең халык авызыннан тугры Тукай дигән сүзне еш ишетәсең. Тугрылык, намуслылык, намусын кушканча язу, намусыңа, вижданыңа хыянат итмәү язучының төп сыйфатлары. Авыруы көчәя, ул туңа, ышый, номердан номерга күчеп карый. Дөнья үзе салкын, аны дөньяның суыгы зәрлекли. Шагыйрь үз җанын кая куярга урын тапмый, авылга китә, җылы эзли. Авылның өеннән, кешеләрдән бүтән төштә ул җылы эзли. Грибоедовның горе атумасын, Лермонтовның полный собраниесын сората. Җылылык кирәк. Үзенә авыл хатыннарыннан юрган сырдыра. Мендәрләр эшләтә. Җылылык кирәк. Ул заманда бик чамалы булган җылылык. Кайтмады үч, бетте көч, сынды кылыч. Шул булды эш. Кирләнеп биттем үзем. Дөньяны паклый алмадым. Дөньяны паклаганчы көрәш. Менә шагыйрьнең үз өстенә алган вазифасы. Шул булды эш. Шул эш сүздә ничаклы үкенү, ничаклы әрнү. Булай гына әйтеп ташлаган кебек яңгырлар алар. Менә сез шул эш сүзне төшереп шигырьне укып карагыз әле. Шигырьдә трагедия бетә. Гадәттәге сүзләр тизмәсе торып кала. Тәрҗемәчеләр нәкъ шул сүзләрне төшергәннәр. Гомумән, Тукай шигырьләрен тәрҗемә итү мәсьәләсе үзе аерым проблема. Соңга табарак Тукайда үткәнгә бер борылып карау, бәя бирү, йомгак ясау кебек нәрсә сизелә. Шигырьләрнең юл араларында ниндидер моңсулык яши, нидер әкрен-әкрен генә якыная шикелле. Ул җаны, ояты, хаяты разый булмаган шигырьләрдән бүлмәсен тазарта. Киләчәктә үзе яраткан шигырьләрдән 400 сәхифәлек җыентык чыгарырга карар бирә. Минем шушы урында бер параллель китереп үтәсем килә. 1960 елның октябрендә Лермонтовның беренче җыентыгы басылып чыгуга 120 ел тулды. Шушы дата уңайы белән Кавказская здравница газетасы бер фактны искә төшереп узды. Лермонтов беренче китабын чыгарганда инде 350гә якын шигырь, 24 поэма язып, Белинскийның мактау фикерләрен ишеткән шагыйрь. Ләкин ул җыентыгына нибары 25 шигырь, 2 поэма кертә. Хәтта атаклы җилкәнне дә җиңел генә диңгезгә чыгарып җибәрергә кыймый. Шуннан соң ул күп булса 9 ай яши, дуэльдә һәлак була. Менә 2 шагыйрьнең үзләренә куйган таләпләре. Тукай шигырьләрендә гүя кыска яшьлек, өзелеп калган гомер хисабына кытырып ага торган, күңелләрне сафландырып, нурландырып уза торган ниндидер яшерен көч бар. Шуңа күрә дә ул шигырьләр безнең тормышның ишеге төбендә тукталып калмадылар, түренә уздылар. Аның иҗат иткән чорына, юлына борылып карыйсың да, халыкка эш күрсәтү, шул юлда көчеңне аямыйча хезмәт итү, менә ничек булырга тиеш дип куясың. Без икенче чор кешеләре, икенче төрле эшләр, икенче төрле планнар, икенче төрле теләкләр.
ил тормышындагы олы вакыйгалардан соң уйланган вакытларында уйларым арасына Тукай килеп керә. Бигрәк тә аның халык каршындагы җаваплылыгы, тугрылыгы безне бер туктаусыз уйландыра торган нәрсәгә әйләнде. Нигә шулай икән? Бәлки шулай төрле заманда төрле кешеләрне уйландыра алганы белән дә зурдыр ул. Больницада үлем түшәгендә яткан Тукай 1913 ел. Менә мин уяндым. Инде мәңге йокламаска дип уяндым ди. Шагыйрьнең тормыш яшәү турындагы фәлсәфәсе шушы сәер юлларда яшеренгән шикелле. Ул үзенең үлемсезлеген гүя алдан сизенгән. Ул оптимистик юллар бүген шуны раслап яңгырыйлар. Аның безнең тормышта урыны пайдалыгын белергә теләгән кешегә Казан уртасына куелган һәйкәлгә бер караш ташлау да җитә. Туган авылы Кушлавычта, Кырлайда ул уҗым кырларына, урманнарга текәлгән. Авыллар, нефт шәһәрләрендәге иң матур урамнар аның исеме белән йөртелә. Шигырьләре җырга, әкиятләре балетка әйләнде. Аның турында поэмалар, драмалар, романнар, симфониялар, фильмнар дөньяга килде. Тукай шигырьләре безнең илдә татар, рус һәм башка халыклар телендә 140-тан артык басылганнар. Аның турында 30-дан артык китап, 500-гә якын мәкалә истәлек язылган. Ул инглиз, немец, француз, гарәп, венгр телләренә тәрҗемә ителгән. Кызык язмыш. Ул әдәбиятка аяк атлаганда эчке дәрт белән, чиксез мәхәббәт белән Кольцов, Пушкин, Лермонтовларын тәрҗемә итеп, татар халкына җиткерә. Аннан бирле ярты гасыр вакыт үтте. Рус шагыйрьләре аны рус теленә тәрҗемә итәләр. Киң дөньяга чыгарга булышалар. Тукайдан соң татар поэзиясендә зур шагыйрьләр үсеп чыкты. Ләкин Тукай алар күләгәсендә югалып калмады. Ул безне үз күләгәсендә тотарга ярата. Бүгенге татар поэзиясенең традициясе бер очы белән Тукайда. Тукай күпер. Аны берәүнең дә бүгенгә кадәр читләтеп узалганы юк әле. Аны күрәсең, читләтеп үтәргә һич тә мөмкин түгел. Тукай бүгенгә органик кушылды. Без бер баскыч күтәрелгән сайын, ул да бер баскычка күтәрелә. Зур эшләр яктысында ул да биектә күренә. Поэтому уздоравыш бу вечерны, пусть будет безнең репетиция бүген. Правильно, да? Да, да. Нәрсәдән башлашкан? Тукай турында һәммәсе әйттеләр, так? Но мин нәрсә әйтермен хәзер сезгә урыс телендә. К поэзии Тукая прикоснуться большая честь для многих поэтов не только Казани, Татарстана, но и всего мира. И если Пушкин прикоснулся к Корану и написал целую поэму под названием «Подражание Корану», вот его слова. «О, жены чистые пророка, от всех вы жен отличены, страшна для вас и тень порока под сенью сладкой тишины. Живите скромно, вам пристало безбрачной девы покрывало, храните верные сердца для нек законных и стыдливых, да взор лукавый нечестивый не узрит вашего лица». Александр Сергеевич Пушкин. А Габдулла Тукай считал себя учеником Александра Сергеевича Пушкина и Михаила Юрьевича Лермонтова. Поэтому он написал Пушкин, Лермонтов.
Deli komaşı, vay bılı bılım, vay bılı bılım. Mavi deli komaşı, dağlıdından çut çut gire, sanılı başları tavışı. Dağlıdından çut çut gire, sanılı başları tavışı. Vay bılı bılım, vay bılı bılım, mavi deline komadan, vay bılı bılım. Jay ayları. Вторая песня. Yok mu? Немножечко изменения. А? Немножечко изменения. Немножечко изменений в программе. Пойду. Кайту, ну, женщина под третьим номером. Ярар, Кайту, Луиза Батыр Булгари. Автор и композитор. Kanatlar
хотел сразу вам представить и аккомпаниаторов. Это молодежный вокально-инструментальный ансамбль, тоже под руководством Индиры Сагдеевой. Она их тоже, так сказать. Да. Вот. Girdim korurmanlarga, kolladım karanlılarga. Girdim korurmanlarga, kolladım karanlılarga. Gaziz başlar savulganda, nice yaman sularga. Gaziz başlar savulganda, nice yaman sularga. Girdim korurmanlarga, bir kışkırır şarlarga. Girdim korurmanlarga, bir kışkırır şarlarga. Böğrün birge bulsak süz birini bulsa da çıdarga. Böğrün birge bulsak süz birini bulsa da çıdarga. Girdim korurmanlarga, girmedim alanlarga. Girdim korurmanlarga, girmedim alanlarga. Güldüğüz kaydırır idik, illerde kalganlarga. Güldüğüz kaydırır idik, illerde kalganlarga. Представить вам поэта Ахмед Саттара, который также прикоснулся к поэзии Габдуллы Тукая, написал посвящение ему, и я бы сейчас предоставил ему слово. Ахмед Саттар, пожалуйста. Одну минуточку. Спасибо. Погромче. Сейчас. У нас нет микрофона. Пока я буду говорить, найди мне сюда такое. Что найти? Дорогие друзья, хайрлы hürmetli milletdaşlar, şundan bu yıl bütün Rusya, hatta Tatarstan, Moskva, Kazan, başka şehirler büyük şehrimizin, şehrimizin юбилейін өткере. 130 yıl. 130 yıl ilk біздің милләтімізге Құдайымыз бөле кеткен шынды бір құяш, планета под названием поэзия. Значение классика татарской литературы и поэзии Габдуллы Тукая в том, что он не только создал целый ряд произведений для детей, для взрослых, философия, песни, критика. Он еще познакомил нас впервые, татар, с поэзией Лермонтова, Пушкина и других. До этого, значит, у нас не было специалистов, которые могли бы вот так тонко понимать два языка. А он, к счастью, владел двумя языками, и русским, и татарским. В этом его ценность, что он вобрал в себе огромный потенциал мировой литературы, русской, классической литературы, русской литературы, зарубежной литературы. И если бы не ранняя смерть этого 27-летнего гения, так, мир бы познал еще больше нашу культуру, нашу литературу, нашу историю, поскольку история татар, она была до сего времени запрятана глубоко. Вот. Значение его в том еще, что он впервые обратил внимание на то, что детям нужна детская литература, детская поэзия. И
целый ряд его сказок, Шурале, Алтанчач и другие. Так? Это вот для детей, все эти сказки у него, значит, они нравственны, они учат нравственности, они учат правдивости, уважение к старшим, любовь к природе, животным. А вот они, его эти детские произведения отличаются тем, что они вот, значит, несут такой заряд доброты, уважения к старшим, к животным и к природе. И вот я родился в семье, в котором значит, тукаевские стихи звучали с детства. И вот моя мама писала сама баиты, работала в сельской школе. И вот уже 5-летним мальчиком я уже писал. И в 9-10 лет я написал первые татарские стихи. В татарском ауле Кочка-Пожарки Сергачского района Нижегородской области. Но потом случилось так, что отец вернулся с войны и нас перевез в Москву. Вот и 10-летний мальчик, 9-летний мальчик, я плохо знал русский язык, поэтому я с отличием перешел в 3 класс. Значит, я не полных 3 класса татарского образования, а все остальное это самообразование и дома. У нас было 5 детей, и мама, особенно вечером, в выходные, сажала нас, значит, вокруг стола, и мы изучали азы татарского языка. Вот. И, конечно, начинали с песен и стихов этого Тукая. И вот мне в моем большом архиве у мамы я несколько лет тому назад обнаружил вот эту удивительную открытку. Это Абдул Тукая, датировано 13 годом. 13, вот Абдулла Тукая, видите, так, когда в это время, когда моя мама училась, так, она переходила с арабской вязи на латиницу. И вот, значит, и латиницу, значит, обучала, значит, обучались и латиницы, и потом только, когда уже в 22 году СССР принял декларацию о переходе на русскую кириллицу, славянскую кириллицу, и уже у матери уже было 3 детей, она уже не могла продолжать учебу, и вот и писала свои баиты, вот, свои воспоминания, и вот открытка, датированная Казань, значит, 38 годом, так, где почтовая карточка была, на которой на обратной стороне была, значит, фотография Тукая, открытка. И что интересно, когда менялась татарская графика, то некоторые филологи советовали остаться, значит, на арабской вязи, некоторые, значит, на кириллице, некоторые на латинице. И вот как раз в этот период как раз издавались такие и книги, и открытки. Вот перед вами открытка 13 года, изданная в Оренбурге, где Тукай еще пишет как Абдулла Тукай, а не Габдулла. Потому что именно тогда, в 22 году, когда, значит, утвердили кириллицу, то местный диалект, казанский диалект, ну, вместо там Алия Галия, вместо Абдулла Габдулла, так, вот, а вот это сохранилось, что он назывался Абдулла, а не Габдулла. Вот, и большинство татар это мишары, типтары, так, мы, и все тюрки говорят Умар Хаям, а не Гумар Хаям. Тогда они говорят, что это второй поэт, или второй, так. Поэтому вот такая вот неразбериха до сих пор еще не решена. Вот, ну теперь стихи. Пока стихи будешь, я хочу сказать, что в принципе у него имя и отчество Габдулладжан Мухаммед Гарифович. Это официально было все записано, когда он родился у своего отца Муллы деревенского. Ну, потому что есть и... Габдулладжан да. Мухаммед Гарифович. Не надо больше и Абдулла есть, и Габдулла есть, так? И Алия есть, и Галия. Но Нет, это, ну и пусть. это уже другая история. Да, Это уже не Тукая относится. Так, простите, пожалуйста. Ну, ты мне просто дал слово, я... Нет, ну ты пока не готов. готовься, я Да, конечно. Давай, готовься. Я пока найду. Дорогие друзья, вот ведь
Габдулла Тукай был не только поэт, он был и публицист, он был и философ, он был и прозаик. И вот, допустим, если сказать о его философском, так сказать, направлении, он очень подмечал все нюансы жизни среди людей в Татарстане. В Татарии, тогда не был Татарстан, был Татария только, так? И вот он написал, допустим, «Агар булсын дисән, бір үй іші шау-шу ва жанжалсыз, ире булса суқыр, ул жетмей, булсын хам хатын тілсіз». Что нужно для того, чтобы в семье царил покой? Одно, чтобы у слепого мужа жена была немой. Вот, видите, это говорит о его философском восприятии жизни. Или, допустим, «Бик көңілсіз бір начар журнал ғымыр, анда әлбәт баш мақалы мал ирер». Перевод. «Я жизнь как дешевый журнал прочитал. В нем сказано, прежде всего, капитал». 110 лет прошло после этого его стихотворения. Разве в мире что-то изменилось? Капитал так и правит нами. Правильно я говорю? Так что вот. Ну и, конечно, о его, так сказать, предназначении человека в жизни. Он написал такое стихотворение потрясающее. Во всяком случае, многие поэты, и в том числе Вероника Тушнова, казанская поэтесса, которая еще в 1965 году ушла из жизни, вот, она перевела первое его это стихотворение «Лаззат ва там нарсада». В чем сладость? Наслаждение? В чем, скажите, заключается оно? Нам хорошего на свете много видеть суждено. В чем же сладость? В том, чтоб крепко стан девический обнять. Или красавца и находца, что есть духу погонять. Или в том, чтоб из бутылки пить огонь воды живой, чтоб шумел забвенье ветер над хмельною головой. Или в том, чтоб стать известным, как почтенный старый шах. Или ишаном шмыгать в гости, угощаться здесь и там, чтобы после отрыгалось мясо с перцем пополам. Или в том, чтоб гармонистам песни разные играть. Ну, Шамиль, ну посиди пока что время идет. Или гармонистам песни разные играть, помолчать в раздумье грустном, а потом начать опять. Или в том, чтоб золотую на войне медаль добыть, чью-то кровь пролить рекою, чью-то голову срубить. Или в том, чтобы торговцам получать доход вдвойне и хорошую наживой ночью хвастаться жене. Или в том, чтоб с пирогами чай спокойно попивать, под себя поджавши ноги, мирно брюхо набивать. Верьте, истинной услады не найти ни в чем таком, испытавший эти вещи с высшим счастьем не знаком. Лишь служение народу признаю за счастье я. В этом лучшая отрада, сладость жизни для меня. 1910 год он написал, оставалось жить ему всего 3 года еще, вы понимаете. Поэтому вот о том, что вот он так сказал, что истинная сладость жизни в том, чтобы служить народу, в 1955 году ушел из жизни величайший физик современности Альберт Эйнштейн. А перед смертью, тоже за 2 года он примерно написал, истинное счастье можно найти только в служении народу. Я уверен, что он наверняка прочел стихи Габдуллы Тукая и согласился с ним.
это когда я изучал всю родословную и Альберта Эйнштейна, и Габдуллы Тукая, я вот пришел к такому выводу и проанализировав выражения великих людей. Поэтому то, что оставил нам Габдулла Тукай, свое гениальное творчество, я бы хотел завершить именно словами также великого узбекского поэта Алишера Наваи, который сказал: он сказал, значит, о том, что огнем горело твое сердце, совсем не думал про покой, прекрасное оставил нам наследство, уйдя навечно в мир иной. Не могут люди вечно быть живыми, но счастлив тот, чье помнить будут имя. Алишер Наваи, это можно обратить и к Габдулле Тукаю. Он также оставил нам такое же великое наследство, что мы можем вечно помнить этого. И будут, люди помнить будут вечно таких великих людей. Как, вы готовы? Я готов. Да. Продолжайте. Я нашел. Вот в последней моей книге тоже есть стихи Тукая. Лет 10 назад мне выходила книга «Прощай, 20 век», рубаи, афоризмы, за которые я получил золотую медаль имени Ломоносова, что редко для татар, вот, впервые для татарина такая награда была. И потом мои друзья, татарские писатели, говорят: что ж ты по-татарски напишешь подобное. И вот я 3 зимы посидел за компьютером, заработал, значит, это как называется, хандрос, и издал вот это, сделал эту книгу такую издал, где есть 4 мои рубаи, посвящение татарским классикам и русским классикам. Ну, здесь сегодня речь о Тукае. Так, как это звучало в первой книге по-русски? Габдулла Тукай, еще звенят, живут Тукая строки, секрет Творца, народные истоки, как солнце золотым тулпаром, Тукай явление татарам. Перевод. Габдулла Тукай, хаман яңрый, дәшә безне Тукай, ижад сире, халык мұңларынан, алтын тулпар болып бара шағир, татарларның изге юлынан. Рахмет. Рахмат. Похлопаем Ахмед Саттару. Друзья, прежде чем перейти уже к импровизационной нашей программе, я хотел... А что, ушли они? Будут? Нет, ребята будут. Да. Будут. Они ждут Ну вашей команды. тогда я просто хотел сейчас, заканчивая тему Габдуллы Тукая, да, прочитать одно стихотворение Ахмед Ерикея. Всем известный поэт. Он стоит в одном ряду с такими поэтами, как Хади Такташ, как Равиль Файзулин, затем Ринат Харис и так далее. В ряду вместе с Ахмед Саттаром. Я думаю, что вот эти строки Ахмеда Ерикеева, его нет уже в живых, но он оставил вот такие свое стихотворение. Вот перевод. Классик. Да, классик. Чувство совести и чести пробуждать умел Тукай. Окрыляющие песни вдохновенно пел Тукай. Счастье добывал народу в горькие года Тукай. Верил в светлый час восхода, в торжество труда Тукай. Ты отраду людям даришь, ты всегда вокруг Тукай. Современник наш, татарин, товарищ, наш великий друг Тукай. Я думаю, что Габдулла Тукай достоин всяческого поклонения всего татарского народа. А его стихи уже живут
у многих народов мира. И на этом мы можем закончить. Еще одно. Пожалуйста, Ахмед Саттар Да, еще пожалуйста. прочитает стихотворение, а потом мы перейдем Впечатление. к импровизации. Значит, ну, естественно, когда я получил значит, приглашение от татарского нашего поспредства, что-нибудь сказать о Тукае. У меня много было написано, а вот свежее. Опять касаясь языка. Потому что, если кто читал мои статьи, это нет языка, нет нации. Вот почему надо беречь наш татарский язык, сотларганы, телебизне и манамызны. Мене соңгы шигырьләр Тукайга багышланган. Яшави Тукай теле. Живучесть тукайского языка. Фәни дөнья күз алдында, яшави татар телем, шал тарихның даласында, тел биргән безгә белем. Шул телемдә, туган илдә, меңләп җырлар язылган, сабый чактан җанга сеңгән, күңелләргә салынган. Татар теле дуслык теле, күп телләрне яклаган. Татар теле ханнар теле, зур телләрдән калмаган. Татар теле гуннар теле, җир шарына таралган. Татар теле сәүдә теле, сәүдәләшкән байган. Татар теле моңҗыр теле, моңлы халыгым теле, бөек шәхесләр теле, батыр җәлилләр теле. Татар теле йөз телләргә бүлсәләр дә, яшави ана телем, бетә диеп дисәләр дә, яшави Тукай телем, Кулгали Тукай телем. Спасибо. Кому понравилось, могу копию дать. Друзья, я бы вот хотел еще, уже после того, как мы много сказали о Тукае, а все-таки среди татар есть великие не только в поэзии, а есть великие и среди военачальников. Вы же знаете, Ахмед Гареев, генерал армии, 91 год ему сейчас исполнилось. Вот я встречался с ним буквально 2 апреля на дне рождения, юбилее другого великого татарина, Рената Сулеймановича Акчурина, которому 70 лет исполнилось. И вот я бы хотел именно... Я писал стихи и посвящение Ахмед Гарееву, так, я ему этого отдавал, когда ему еще было только 90 лет. Сейчас уже 92-й пошел, так? А вот нашему великому кардиохирургу Ренату Сулеймановичу я написал такое стихотворение. Называется «Врач». Каждый, конечно, знает истину без прикрас. Нас руки врача спасают в жизни 1000 раз. Верим ему, как прежде, с поклоном идем и с мольбой. И каждый идет с надеждой, здоровый или больной. Здоровый или больной. Пусть светят ясные мысли после бед и удач. Первый для нас Всевышний, второй после Бога врач. Вот это стихотворение на его юбилее мне предложил этот Акчурин, мол, давай, прочитай. Но я отдал ведущему это стихотворение, а ведущим был там Леонид Ярмольник. Он и сам поэт, ну и актер, и чтец великолепнейший. И вот он это прочел стихотворение на юбилее. А с вами я хочу поделиться еще своими последними стихотворениями, которые я написал, ну, буквально за последние 2 недели. Даже не 2 недели. Первое стихотворение я написал своей жене на 8 марта. Вот это стихотворение. «Спасибо» называется. С надеждой святой и терпением я жил, отвергая покой. Судьба наградила везением, за что же подарок такой? А время летит, убегая, но вот он, надежный вокзал. Спасибо тебе, дорогая, что все ж я не опоздал.
и солнце в душе залучилось, и счастье пригрелось в душе, в груди. Спасибо за все, что случилось, за все, что еще впереди. Вот ей это понравилось стихотворение, так? А теперь вот это уже последнее стихотворение, 2 стихотворения, буквально неделю назад. «Сны». Мне море снится часто, мне этот сон знаком. Какое это счастье быть вечным моряком, встречать лучи рассвета с гудением корабля и знать, в тумане где-то родимая земля. Я не степняк, не горец, но получилось так, что я североморец. Вот мой навеки знак. Навек моя походка, в развалочку чуть-чуть, плывет моя подлодка, прокладывает путь. И сплю, и понимаю зовущий свет огней, и будто проплываю по жизни вместе с ней. Вот это стихотворение, конечно, навеяно моей службой, все-таки 33 года на Северном флоте. Хорошая рифма. Ага. Хорошая рифма. Хорошая, да? И образы. Спасибо. Ну и одно стихотворение я его назвал «Я». Переполнен любовью я к родимому краю, чту свое родословие, близких не забываю. Я неистов в работе, и с такой я породой. Я на Северном флоте отслужил свои годы. И сейчас не в тиши, мне по нраву упорство, а остаток души отдаю стихотворству. Я судьбе благодарен, мне и горе не горе. Я обычный татарин на российском просторе. Вот это последние мои стихи. Так что... Ты просто вырос хорошего большого поэта. Да ладно. Я уже сказал вначале, что я не поэт, я автор рифмованных предложений. Но Об этом, это не Рубальская, вот это. а она хорошая Это поэтесса. неплохо. Так, но... А если еще о Токае, кстати, он был еще общественный деятель. Когда говорили отправлять в Турцию, как сейчас бывает, нет. Гузель, вы идите что-нибудь Нет, он скажите. говорил, что нет, мы живем на своей родной земле. Ну, правильно. Он еще общественный деятель. был Да, очень. говорит, когда ему сказали, татары, уходите в Турцию, да? Да. Он сказал, мы пойдем в Турцию, но только вместе с землей, Татарстаном. И сказать, что мы не можем с собой взять свою Волгу. Да. Желающие что-то выступить, сказать, пожелания какие-то на будущее, давайте, говорите. Какой бы вы хотели, чтобы я организовал вечер в ближайшее время? Ну, вы знаете, я хотела Ахтамзяна творческий вечер. Он сейчас в больнице. Он заболел, 87 лет, извините, я только вчера разговаривал по телефону, неважное состояние, не надо его пока, Ахтамзян. Давайте, пусть он поправится, выйдет из больницы, и мы организуем его чествование. А вот ты был, да, вот на вечере Токая в этом, в ЦДЛе, так? Помнишь, когда он выступал тогда, так? И это кто-то там перебил его, да? Да, вот. ну Это нехорошо нехорошо перебили. это получилось, так? Но я извинился за всех татар, так? Да, я извинился, и президент Академии российской литературы Ханбеков, вот буквально вчера с ним разговаривал, да? Он сказал, мы ему организуем творческий вечер, презентации его книги «Последнее ожерелье». Так? Вот это я беру на себя, так, мы сделаем маленькую задачу, чтобы он был, еще, скажу по секрету. Да, готовы они? И скажу по секрету. Давайте, а потом я буду завершать вечер тем, что нам предстоит День Победы, Великий День Победы, Бессмертный полк готовится. Да. Это я потом скажу. Давайте артистам. Обязательно участие. Да, я уже заказал. Вечер будет посвящен Ахмед. Спасибо. Нет, я уже давно, третий год, член-корреспондент Академии российской литературы, я имею право рекомендовать. Это потом в кулуарах. И мы, Можно буду, Ахмед. ВИА. Под названием Сафран. молодцы. Перевод Сафран. Нет перехода.
Как нет? Золотой, с арабского золотой. Сафра путешествие. Расскажите, пожалуйста, несколько слов о себе. Да. Расскажите и, пожалуйста, Сафра выступайте. идет от сафар, путешественники. Вы путешественники? Так? Да, мы путешествуем по жизни и по Вот, музыке. правильно? Ну, представлю наш коллектив. Индира Сагдиева, вокал, гитара и очень интересный инструмент, который вы увидите чуть позже. Роман Крестятников, мультиинструменталист, он и на гитаре играет, и на мандолине, и на домбре, и на чем угодно. И на Человек-оркестр южноамериканских, он, да? Да, инструментах. И меня зовут Венера Богослова. Я так немножечко шокирю, немножечко на Перкуссии, губной гармоники. Венера в переводе на татарский чулпан. Фамилия прослушали. Магасумова. Магасума. Очень приятно. Мы готовы Запишем. Аня выступить. Первая песня называется «Талу-тала». Можете меняться местами? Да, давай поменяемся. Не могу их представить. Следующая композиция всем, я думаю, знакомая, с глубокого детства. «Сим сазымны уйнады».
Яңгырады кыллары, яңгырады улманлы кыллар, син сазыңны уйнады. Шыққан шуыл кылларындай, бір-бір үтті йылларым. Үтті айлар, үтті йыллар, үзгәдім мин йырладым. Үтті айлар, үтті йыллар, син сазыңны уйнадым. Үтті айлар, үтті йыллар, син сазыңны уйнадым. Үткен удаулы өмірлер қан күрештә яңғырап, сақлағанмын тик күңелдә шул күрештің мұңнарын. Ақтырды син күңелдең бар күмелгән талларым. Яңгырап үтте ул өмірнең син авазың тыңладым. Яңгырап үтте яшь гомерләр, син сазыңны уйнадым. Яңгырап үтте яшь гомерләр, син сазыңны уйнадым. Син сазыңны уйнадым. Син сазыңны уйнадым. Браво! Еще выше.